Берничә татар егете оештырган фондның төп максаты караучысы булмаган ялгыз картларга, инвалид балаларга һәм авыр хәлдә калган мохтаҗларга ярдәм итү. Соңгы елларда гына да садака йөзләгән кешегә ярдәм кулы суза. Балалар һәм картлар йортларына булыша. Күптән түгел генә аларга ярдәм сорап Чардаклы районында яшәүче Ибраһимовлар гаиләсе мөрәҗәгать итә. Көндез үзләре юк чакта аларның йортлары янып китә. Гади килгәнчә монда тиргә 5 минут үтмәде. Инде ярты избам мен. Избага керелмәдем, интермәдем. Бөтен документлар инде. Ничек киеп киткән идем шул үләшенә. Шуның белән калдым. Кайда гына кем генә булып эшләсәң дә, кешенең кем икәнлеге авыр чакта күренә. Ибраһимовлар гаиләсенә дә бөтен авыл ярдәмгә килә. Бик зур рәхмәт бөтен ярдәм итүчеләргә, бик зур рәхмәт. Мин үзем йөридем, мәчетләргә бардым. Мәчетләргә барып садакалар сораган әттеләр, инде бирәбез, ибәрәбез. Ибәрделәр, вата булыштырар. Аллага шөкер, вата избашлай бастырдык әле. Кешеләр бик әйбәтләр, барды отказ ителмәделәр. Туганнарының һәм авылдашларының беренче ярдәме белән йортның нигезен куйганнар. Бу эштә авыл мәчете читтә калмаган. Мондый кайгы бит һәрберебезгә килергә может. Алла сакласын. Бу зур ни булды, хаза булды бу балага нигә Илдар дигән Илдарга. Вот. Бөтенләй янып бетеп, бөтен нәрсәсе янып беткәч, ничек ярдәм иттек инде, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә биргән садакалар белән шул мәчеттән ярдәм иттек, хәлебездән килгән тиентен. Һәрберебезгә дә мәгълүм, төзелеш материалларының бәясе еллап түгел, айлап артып торганда, гади генә бер кирпеч 30 сум булганда, мәчеттән килгән ярдәм белән генә йорт салып керү һич кенә дә мөмкин түгел. Нәкъ менә шул чорда Ибраһимовлар гаиләсенә садака фонды ярдәмгә килә дә инде. Нам удалось собрать 408 тысяч рублей. Большое спасибо Расул Хазрату, имаму второй собор мечети, который организовал на джума сбор денежных средств, помощь Погорельцу и собрал 96 тысяч рублей. То есть на 96 тысяч рублей мы купили первую вот эту партию кирпичей, и вот дом благодаря помощи прихожан второй собор мечети удалось построить вот такой дом. Авылдашларның әйтүенә караганда, йорты янып киткән Илдар үзе дә һәр чак мохтаҗларга ярдәм итә торган изге җанлы егет. Яхшылык кылган, аш җыйган, яманлык кылган, таш җыйган дигән татар халык мәкале менә бу вазгыятьтә аеруча актуаль яңгырый да инде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Бедарисов, Яңа Гасыр каналы.